Яхияның беренче хаты, беренче бүлек. Без баштан ук булган, без ишеткән, үз күзләребез менән күргән, күзәткән һәм кулдарыбыз менән кагылган нәмә, тормыш үзе турасында вәгазьләйбез. Тормыш безгә асылды, без уны күрдек. Атабыз менән булган, үзебезгә асылган мәңгелек тормыш хакында шаһитлык кылабыз һәм игълан итәбез. Һез дә безнең менән аралаша алһын өчен, үзебезнең күргән һәм ишеткәннәребезне һезгә лә игълан итәбез. Без иһә Ата һәм уның улы Гайса Мәсих менән аралашып яшәйбез, һәм куанысыбыз тулы булһын өчен һезгә ошоларны язабыз. Без Гайса Мәсихтән ишеткән һәм һезгә игълан итә торган хәбәр шул: Алла яктылык, һәм унда һич ниндәй караңгылык юк. Әгәр дә без Алла менән аралашып яшәйбез дип әйтәбез, әмма караңгылыкта гомер кичерәбез икән, димәк без ялганлайбыз һәм хакыйкать буенча яшәмәйбез. Әгәр инде Алла яктылыкта булган кебек, без дә яктылыкта яшәһәк, димәк бер-беребез менән аралашып яшәйбез, һәм уның улы Гайсаның каны безне һәр төрле гөнаһтарыбыздан тазарындыра. Әгәр гөнаһыбыз юк дибез икән, без үз-үзебезне алдайбыз, һәм бездә хакыйкать юк. Ә гөнаһтарыбызны таныйбыз икән, Алла гөнаһтарыбызны кичерер һәм һәр төрле явызлыктардан арындырыр. Чөнки ул тогры һәм гадел. Әгәр без гөнаһ кылманык дисәк, Алланы ялганчы итәбез, һәм бездә уның сүзе юк.